Исәнмесез, безнең хөрмәтле вә кадерле ветераннарыбыз! Хәерле көн, укучылар, килгән кунаклар! Без бүген сезнең белән Бөек Җиңүнең 67 еллыгына багышланган кичәгә җыелдык. Ул кичәбез безнең Исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип дип атала. Җир туй ясый бүген, җир шатлана, Бүген Бөек Җиңү бәйрәме. Җилфер-җилфер итә туган илнең Данга манган кызыл байрагы. Давыл тынды, ләкин тәнебездә Сызлап тора авыр яралар. Ут эченнән чыга белгән халык Яраларын гына дәвалар. Җиңү данын илнең солдатлары Гасырларга алып барырлар. Туар еллар безнең батырларны Хөрмәт белән искә алырлар. Укучылар, бүген бездә зур очрашу, бүген бездә кунакта безнең сугыш ветераннарыбыз. Хөрмәтле Гимадиев Хәким абый һәм Шаһвәлиев Йосыф абый. Алар, балалар, безнең авылда хәзер икәү генә калдылар. Менә аларны күреп калыгыз, истә калдырыгыз. Аларның сөйләгән һәрбер сүзләрен игътибар белән тыңлап, җотып барыгыз. Әй бу яз! Гомердә онытылмаслык яз! 1945 нче елның чалт аяз күкле язы. Без сине ничек зарыгып көттек, сагынып көттек, 41 нче елдан бирле. Ике меңгә якын утлы көн һәм төннәр буе һаман бер синең хакта, бөекләрдән бөек Җиңү көне хакында көндезләрен хыялланып, төннәрен төшләрдә күреп көттек. Ләкин хыял белән төшләрне, балавызланып, бер тышка чыгармадык. Еламсырап, үләндәй бөгелеп утырмадык, без сугыштык, көрәштек. Туган ил хакына, туган җир хакына авылдашлар башын салдылар. Безнең гомер өчен алар мәңгегә чит илдә калдылар. 22 июнь. Таң атып килә. Гүзәл авыллар, шәһәрләр тыныч йокыда. Әниләренең җылы куенында тәмле төшләр күреп, нәни сабыйлар изрәп йоклыйлар. Шул вакытта канга туймас фашист этләре безнең чикләрне бозып, авылларны, шәһәрләрне үлем утына тоттылар. Бөек Ватан сугышы башланды. Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Наше дело правое, враг будет разбит, победа будет за нами. укучылар, шул көннәргә кире кайтыйк әле. 22 нче июнь. Соңгы тапкыр кичә көлде дөнья, Соңгы тапкыр кояш балкыды. Таң атмады бүген, таң атмады, Алды җирне сугыш ялкыны. Еллар киткәч. Ирләр китте, кызлар елап калды, Шаулап калды иген өлгереп, Басу капкасына чаклы озата барды, Яше, карты, барысы өзелеп. Менә шулай башланып китте тарихта тиңе булмаган Бөек Ватан сугышы. Бу 1941 нче елның 22 июнь таңы иде. 1418 көнгә сузылачак мәшәкатьле сугышның никадәр озак барасын да, миллионнарның яу кырыннан әйләнеп кайтмаячагын да әле беркем дә белми иде. Кемнәр болар, исемнәре ничек, белеп булмый кайда туганнар, тик шунысы ачык биеклекне яулаганда һәлак булганнар. Берсе ята бер ял иткәндә, печән чапкан чакта болында, икенчесе ята бер уч туфрак кысып тоткан килеш кулына. Өченчесе алга кара аткан, кочаклаган килеш каенны, ул әйтә күп фронт, ул әйтә күп фронт алга китү баса минем барлык кайгымны. Бу билгесез корбан булучылар безгә көрәштәшләр иделәр, соңгы салют биреп зурладык та, батыр булып гүргә иңделәр. Балам, газизем, бердәнберем, мин бик тиз кайтырмын, әни, дип елмая-елмая киттең дә кайтмадың. Күзләрем исән чакта сине кабат күрермен дип өметләнгән идем. Кайтмадың шул. Атаң белән еракта бергә калдым. 67 ел мин сезне көттем. Алты ел, алты көн генә түгел шул ул. Балам, күз нурым, кышкы озын төннәрендә сугыштан язган бердәнбер хатыңны укып юанам. Исеңдәме, әнкәй, мине озатып, авыл күмелгәнче бардың да, хәлсез кулларыңнан салмак кына елый-елый карап калдың да, эретмәскә теләп мине шунда, елавыңнан тын булдым, тик шулай да күзең сөртер өчен яулык почмагына тотындым. Син яраткан җырларны җырлап, күңелемне әзрәк юатам. Син дә кушылып минем белән җырлашасың кебек ерактан. 1941 нчы елның 22 нче июне беркайчан да кире кайтмаячак. Кире кайтмас, кире кайтмас, кире кайтмас! Ул көн коточкыч кайгы белән тарих битенә язылып куелды. Ул көн снаряд кыйпылчыклары булып кешеләрнең тәннәрендә йөри әле. Култык аякларының, протез аякларының шыгырдавы булып колакларыбызга ишетелә әле ул көн. Уллары кайтмаган аналарның, тол калган хатыннарның күз яше булып күзләребезгә күренә ул көн. Әти дип әйтелгәч, тезләре үскән сабыйларның каргышына торылган ул көн. Ләгънәт яусын сиңа каһәр суккан сугыш! Чәчәктәй иртә өзелгән гомерләрнең каргышы төшсен сугыш башлаучыларга. Бүген бу залда сугышның бөтен авырлыгы, аның газап-михнәтен кичергән ветераннар, иңнәренә сугыш авырлыгын күтәргән тыл хезмәт батырлары утыра. Аларның берсе Шаһвалиев Йосыф абый һәм икенчесе Хәкималиев Хәким абый утыра. Авылыбыздан 486 кеше сугышка китә. 271 кеше батырларча яу кырында ятып калды. Батырыбыз азатлыгы безнең бүгенге тыныч көнебез өчен яу кырында ятып калган авылдашларыбызны тынлык белән искә алыйк. Хәзер тынлык. Уйный быргылар, тындылар туплар, Шатлык китерә безнең батырлар. Явыз дошманны алар җиңделәр, Берлин өстенә ал байрак элделәр. Җиңү көнен халык бәйрәм итә, Яз төренгән яңа комачка, Җир чәчәкләр тезеп күкрәгенә, Йөз балкытып карый кояш та. Җиңү килде җирне нурга күмеп, Шатлык белән күзне чылатып. Килде ул көн горур күкрәкләрдә Орден, медальләрне чыңлатып. Орден, медальләр белән күкрәкләре тулып, Сугыш каһарманнарына Мең-мең рәхмәт! Юлларда булыгыз, мендәрләр, аяклар тынса да тынмагыз. Мендәрләргә күчмәгез, мендәрләр, йөрәкләр катында чыңлагыз. Бер, ике, өч. Озатып вокзаллар каршына, маңгайдан үптеләр аналар. Тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар йөрделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга. Күтәреп төкереп чит илгә, калдылар еракта йокларга. Булды. Әкем Утыр. Балалар сүзне үзләре белән таныштырырга ветераннарыбызга бирәбез. Әйдә, Хәким абый. Хәким абый, әйдә, беренче сүзне сезгә бирәбез. Балаларга әйтер сүзләрегезне әзерәк сөйләп үтегез. Мин без бит соңрак алдылар, без кадровойда түгел, лагок бителмәде инде. Самый менә без алдылар 42 елны. 17 август биткәндә. Менә алты, менә беләсез инде, 6 ай элек уйнаталар, сиси жабыктырып бетерә ул сине. Уен каты бит анда ул вакытта болай да. Шуннан анда менә Сибирдә булдык, Сибирдән чыгарып җибәрделәр. Нигә? Әле гвардейский частька җибәрделәр. Анда принимать итмәделәр диде Мәскәүдә. Кеше күп инде солдат. Солдат нәрсә ул? Е, анда шуннан тагын кире Сибиргә кайтардылар. 2 сутка ашалмады, тегендә продуктын ала алмыйлар. Алмый. Телевизор китә менә. Иеләр. Мин 17-дә без киткәндә, менә шул вакытта 60 кило без. Е, тегендә 6 ай йөргәннән ары җабыгылып 50 55 нигә калган? 55 килога, менә ни хәтле без. Менә ради булганнан ары әле 49 килога калган идем. Сами мисал елларда 90 көрәшче булады, менә көрәшче булган минем. Бу биләрне күрмәсә зарар алар. Менә шуннан анда егетләр Калугага хәтле килгән, тулы сүрмәгән ие. Моннан нинди салганнар, шул Калугадан тияп, Сибирдән килдереп алып киттеләр сине безне. Нигә Смоленский был западный атала ул. Сами начарчак киләләр. Анда булганчы зылый-зылый сөйләшәбез. Менә безнең Хисамда булып алган анда. Ул да ни. Анда ашауда бик керми. Сами русский дуа белән рәтми инде ул. Ул инде моны бу сугышны ничә буын килгән әби бабайлар да берсе дә күрмәгән. Бик каты сугыш булды бу. Җир белән ашап килә бит киткәндә, китә. Аның үзенең шундый командасы бар. Теге элекке килгәндә бер әйбергә килми. Безнекеләр инде бәрбер халык та эше, безнең бит батыр бит халык. Алар өсләрен итеп таталар теге иләгә керсә. Кишенеп безнең әле чыршы ботагы урманга нитсә, шул астында киене дә өстендә сал дисез, әмма Йосыф белә инде. Өстендә сал дисез, менә шуңа күрә безнең халык бик батыр, куәтле халык ул. Менә шуннан алып киттеләр исендә дигән Калугадан җөя үсәде. Анда күтәртәләр, 2 гранат бирә алсыңа, теге автоматың була, рус дип беләм бит, үзе генә буш килә, 4 кило жарып тора бугай ул, якынлашса. Аның савыты бар мондый, анда өч ликрә, өч рәт нитәсең, ул аны һаман патронына килеп тормый бит, теге бетә, ул ни кала инде аны син, пистолетыңны, теге ни булса да, теге автомат та, теге беткәннән арды. Шул үләргә шүтән тизлегәндер дип беләм мин, шул беткәч кешедә бетә яза тегендә. Менә шуннан безгә ак халат кигерделәр дә, тегендә нигә барып җиткәч, әле куркыныч өстенә уйлап әле. Көн салкынрак, итек бәрбер күрсәтеп инде көне буяк дип. Шуннан анда көн җылынып китте, ботинка китереп бирделәр. Хәзер суыта бит. Фибралның актыклары булгандырмы? Әле һаман шул ботинкалар, менә шул бераз аякта йөрде, аяк туңа инде ул, әле җокларга ирек бирмиләр дә анда. Теге ниләр часовой куеп маташа, җоклы да күрмисең. Теге урман эченә кереп туктата. Теге әле бу поход барганда бер сутка пара инде. Пара да сәгать туктатып китәләр, шул диде. Тегендә көндез төне буе барасың әле. Анда урман эчендә теге чыршы бар инде, ботагын күрәсең әтиле саен, аны үземсәгә күргән икән. Кайтышта җиңелрәк булган. Нигәдер чалаш, анда әле утын җыясың, әле берәмтекләп карап сәгатьләр дә түгел шул вакытта. Ни, теге ут ягасың, теге нитмәсен чиратлап әле теге тегене карап, карап торасың, нитми микән бу дип. Ут ут нитмәсен дип. Былтыр менә әле без запас булып торасың менә монда, әле тегендә ул туктап торган вакытында Ди, теге катырак нителә, менә арткарак мине беркетә ич инде, әнә ул тирәгә җиткәндә әнә аны үтүе авыррак, аны үттең, анда куып китәсең тегене тагын, анда кереп китә яхшырак. Менә шунда шунысы ич инде, менә шул бик маскалап кигерделәр дә безгә, кар ич инде, 20 нче март, 22 нче көн, сандый катысына кергән инде, әнә нимес Я каршы ич инде без. Ул петух булмаса, пехота булмаса бик җыеп булмый. Пехота инде аның бик ние. Главный шулай ич инде. Ие, җитүче. Шулай иттереп, масалар кигерделәр авызына. Дап кына китте тегене инде. Хәзер тегендә аш ичәләр. Тегендә арыш җиткән, биреп тора, бай кеше булгандыр инде. Теге малайлар әнисенә үлдәй шашалар, ашап диләр әле, дип куркан арышны. Шуннан теге кырыннан чыгып киттек, менә шунда теге дә килә алмый, без дә әнә шул төштә атышып, атышып, байтак атышып, бер китте ул, нимес китте үз ниенә, үз юлына. Менә килгән өе, анда әле аннан төнлә тукталыбрак торды ул, менә безнең булган эштә. Без шиниләр калган ие, өйдә басалап китерделәр, менә әнисе бери иде үзеннән. Шуннан тегендә кайтып ашаттылар, кеместә шул басыйсың, ул нәрсә, үзең нитеп чыдамлы булгач инде, яшь чак ич. Шулай итеп, теге шул первый көнне тегендә җиттек әле, барасы килми ич инде, бер лейтенантыбыз безнеке взводтагы ранный булды, үлде. Берсе аның заместительләре дә бар инде. Шулай итеп, тегеләрне байтак ниткәннән, атшыдатканнан ары теге чикте. Чигенде инде, кая безнең көч күп күбәйде ич инде ул вакытта да. Теге көтүче бик менә килә дә ул, ул нигә беркетелгән машинага. Әйтүк тек белмәсеннәр дигәнә, аны бүләсе килеп үлгән бер полковнигы да, анда мин отырсын дигән, теге нигезне күрсәтәбез дигән. Теге шул кәтүче шундый яшь булды ич, ул ул булмаса итеп булмыйдыр ие. Тегеләр әйтә, ул андый куәтле ди. Шулай итеп менә шул бик файда бирде. Шуннан теге үлгәннәрне төнлә байтак кырып алдылар, әз генә 100 грамм салдырдылар. Тегеләр батырайгандыр, теге урыслар үзләрендә ич, үстеләр эләкте аларның. Теге аракы булгандыр инде. Анысын күрмәдем инде мин, болай иттеләр тегендә ниткәч, сол. Нигә тегеләр хәзер батыр ич инде, теге салгач. Бүләләр йөри. Тегеләр нитеп бетте. Байтагын кырып менә безнең тирәдә генә менә фронт шулай килгән ич инде, әллә 1200 километрга бара диделәр аны Илшат. Шулай иттеләр аның ни, менә озынлыгын. И тегендә безнекеләр менә 5 метр ара була инде, менә шуннан нитәсең инде болай нитеп утан да җирне казып булмый, 21 чамалар туң була, анда әзрәк җылырак, күп түгел синең җылылыгы шул Смоленск нидә. Менә шунда төшеп ниттек, теге ниткәннәрне хәзер Үлгән кешеләр дәү-дәү ичмаса, ничек батюшка оештырдык без аларны. Икенче көнне күрмәдем мин аларны. Шуннан ишеткәннәрдер, батюшка ичмаса бүтән булмый. Беребез ике ботының арасына кереп ниннән тотабыз, теге үзебезнең тирәдәгеләр инде. Теге икәү ике ниннән тота, батюшка оештырдык, монда күбе ич инде алар. Анда кайдан килгәндер, ни бушатканнар. Теге тал чыбыгы, менә бөкләп ташыйбыз, прәсә тотарга. Шуннан артына ике бер шул малай аның, алар сары ич. Шунда тотканнар ич инде җәшәнне белән без үлеп нидәрәк кырда ич инде җир өстендә безгә ни булмады, тегеләр дигән снайперны тегеләргә җибәреп, менә шул чыбыгын алып кереп тегеләр нитте. Менә күбрәк ни, зак кычкырып тоталар. Сүзгә үлә алмыйча. Ну, дәрә шуннан алар оештырдык та тегендә алып кайттык. Хәзер шиниләр калган ич, инде анда шиниле белән торда икенче көнне үтсен дигәннәрдер инде. Аксап киттеләр. Менә шул бер ротада, бер ротадан да 120 кеше була инде, өч взводтан да. Без әнә шул бер взводка калган идек. Иртә белән кояш чыгыр чыкмас хәзер тегеннән иттеләр дә кая анда теге шиниләрне кигеп аксап киттеләр менә безне. Тагын траншей тегеләр казылгандыр менә кеше иелебрәк барасың. Хәзер безне Бер әрчүгә теге ни булгандыр, старший лейтенант калган иде, ни юк. Колхоз әйбәт, әйбәт ни. Тегендә бер ребята хат салыр дип, ай анда хат салыр, анда язасың да килми. Бер әрчүгә әкреп приказ шулай булгандырмы, безне шунда зор иттерде ул, хәзер бер заман ружье дип кычкырды, ниләреңне алыгыз дип, шунда инде шул диләр. Кояш кыздыра. Хәзер шуннан кайтып киләләр, теге ранний булып, теге безнең батальонда булган тегеләрне таныйм да, мин әйтәм, шулай шикелле чыгып китәргә хәзер. Теге ранний булып кына дип әйтәм инде. Менә Лапта бара алмадык, теге нидән атып тора, миңа пуля эләкмәде, менә теге дәни бүтән җибәрәм, тарафтан ул снаряд атыга төшә дә чәчәли, бәлки безнең белән бер снаряд әмма безне үтерергә мөмкин. Осколки. Нигә осколкасы? Менә монда шулар киң, менә җил өзек. Хәзер шуннан ярар. Ие, әле Ак суган 21 март исәле. Теге кояш кыздыра. Ие, анда үз телендә тегендә кычкырып яттылар хәзер диләр. Менә солдатлар, кайсы язмаган бер ул ул аваз бетте. Бәлки шуны биреп бирмәгән ул нигә? Менә миңа нитәргә. Шулай иттереп, анда төнлә тикшерә йөриләр икән. Безнекеләр булып чыкты, алар теге күчмә бераз инде коралын калдырган киләләр, теге пуляләре алайны. Азык күтәреп бер нитеп белмисең. Килеп тикшерә йөриләр. Боя кадәр эләккән әзрәк. Шуннан мин алар күтәреп алып бардылар. Да, күп түгел, шунда нигә әле шунда кояш ни чыгып китә, булып ай шунда нитәр, безгә эләкми инде, бәрбер куркасың өстендә, эләгер дип. Шуннан теге нидә язып алды, фамилияне инде. Фамилия язып алды, анда да тагын әткикләр төнлә чана белән, ат белән өстен салып, зрак алып бармаган инде ул. Аннары шуннан аннары анда салам салам җәелгән, менә шушылай инде анда медсестралар теге контуженнан сөйләштерәләр, ниләрне инде контужен булган күбесе. Мин үзебезне күргәннән әйтәм. Мин әйтәм, аяк былайрак тора теге әйткәч, мин әйтәм, бу аяк белән кайтсаң, мин әйтәм, Дарьян, шундый аяклар кайтты димеш инде. Дигән авылга. Шулай иттереп, хәзер әзрәк 100 грамм бирделәр, ашыйсы килә, мин теге сөяккә итебрәк бит җыелыр дип бер жакта бер жакка чыгып китәм, соң китәм монда. Шулай иттереп, әткикләр хәзер ни белән нигә баралар инде. Анда каядыр барасын белмибез инде. Санитарный ни тиеделәр дә безне ичмасам. Ул җибәреп төштеләр теге нигә теге яхшы беткәнмәде, әйбәт булмады тегендәгеләргә. Ул тегендә әле зурга мендәрләр бар, анда хәзер бирсең, асты салам, һаман салкында бит әле, менә адәм баласы чыдаганчы дип күргән әйтәм. Шуннан әткиттеләр, бер авылда калган призылый, янмыйсы. Ул җагып китә дә, капка баганалар утырып калган инде, аны бетмәгән диләр. Килгәндә алабыз дип киенеп килә инде ул. Безнең бит әйттек инде, ни куәтле бәрбер. Теге булган солдатлар бөтен өйрәтәләр. Тегеләр алар кадерлерәк булганны. Кайттыр шул өйгә әйе. Ниләр керделәр дә өч плащ палатка солдатныкы шунда бер ишегалдында шунда бер калган бер еллы. Мин бер кешеннән ни белән калдырдылар, носилкасына мин килә-килә кырыйга ук килеп яттым. Монда ауны теге ни кырыйга әйтәм, аптырап китсәләр дә ни әйбергә инде. Инде теге бойда калды инде ул теге. Мондарак алгарак кайттылар инде. Шуннан нигә чакырып алып керделәр, носилка белән чыгып теге салып ниләр. Шутин итү юк. Менә бу мине шул кигенә тулый. Менә хәзер нәниләр пила кисәме? Малайларны теге белән инде моторный пила. Хәзер бу нишләсә баланы син кем бәйләп утырган. Менә шуны савырды, мен там монда үтерәләр икән мине. Шул нидә. Ну, зарараларын чистарткан шул тиң кисә, менә уртак пыртыкларын теге бит турыгына кисми, теге чапатмый да. Ну, анысы бетте, шуннан аннары һаман мине үстереп бара әле бу. Шуннан аннары һаман әнә кечкенә машина бар, теге газ кечкенә генә тие. Шуңа салам салынган бер кешене яткыра да безне шулай та шулай та Калугага кайтып җиткерделәр. Менә Калугадан нигә 120 километр диләр Мәскәүгә. Шунда өйләр 500 сатып бетерделәр, анда әле монда беттеләр икән. Ничә мунча кермәде инде. Ул иш зурая икән. Шулай иттереп, Шунда чистартып, шунда итеп, шуннан хат алдым мин. Мин әйтәм, нигә эләктем Мәскәүгә ди. Әле күп әле син дисәм, шуннан ул хат килгән нигә генә инде, теге конференция болай гына салган. Шулай итеп, шуннан тегендә чистартып бетерделәр. Без нитеп, анда яшәгәндер инде ул ниләр. Теге ниләр якканнардыр инде аны. Ниләр бу килеп кая, ни яраксыз, аны яшәсен. Шуннан андары нигә безне төяделәр, бер атнадан ары нигә Казахстанга җибәрделәр, мине ниткәндә ранный булып ятканда. Без Казан аркылы төшеп киткән, тазараклар төшеп кала, инде аяк белән нитеп булды, кайсысы шунда төшеп калгалаган аны нидә, туктап торганда вокзалда. Төшеп калып нитә инде, бүлнистә гына Германны тагына китәләр, Герман гына беләсең ниләрен. Аны җиңел була, шул Шаховский бүлнистә сатып ала. Шуннан нигә киттеләр, Алматыга хәле бар дип аппардылар безне. Алматаны күреп, урамнан да җибәрәлек әле. Менә шаир җанымга барды бу жара, кәсибләр бирдем. Шуннан ары теге култыкса таягы белән шуннан андары Семи палатага күчерделәр. Бер суй буенда. 6 айдан артык нитте, безне аппардылар нигә? Мәскәүгә операциягә, мен неудобно диләр аңа. Менә шул жил бар икән, менә торган ни шикелле, буйдан буйга аңа этнекен ялгыйлар имеш дип нигә керде, синең удобно көчтә түгел диләр, шул чыгышыннанмы булган бу. Менә шундан яттым, ниттем инде, тегендә юктылар. Аннан тагын Семи палатага кайтардылар, шуннан 6 айдан артык жатылды инде бу. Шуннан андары кайтырга бирделәр инде. Миңа 6 айга, нигә? Тагын 6 айга теге икенче группа биреп үземнеке әле, бу анда тагын булып шунда. Шулай иттереп, нитеп кайттым инде нигә? Монда 2 айдан мине алып башладылар аны, үземнең авыл диләр. Теге Питерестә, теге аяк әлдә түгел, нитмәгән исем, җылы үзгә сизеп йөри, сөяк сөяләр, бу бик төзәлми, теге нитте сөяк. Хәзер шуннан мин хәзер колхозда эшли башладым инде. Болай чакырталар, теге коробканы нитләр әле, ул дарыйдыр, 72 тәңкә бирәдер, карап тора, аны да алып ташладылар мине. Хәзер шуннан колхозда эшләдем, эшли башладым мин. Зылда 4 ай эшләгәч, тагын чакырдылар да, тагын өйдән күчеп килгән завод Ленинградтан, ул Михалгай ниннән иткән теге бузагы нитмәдән, теге макаронияга чыкканда теге алтынчы трамвай барады, ич бузагы күчмәде, тегесенә тагын эшкә, анда асы туклы бит әле, анда тагын әкән итми, пешерми әле. Менә анда тагын ничә бер елга якын, анда соң сугыш бетте инде, ул 9-ында шул ел мин алган елында, шулай итеп, һаман мине белдем, яратты аны, ике кулы таза ди, бер бара бу диләр. Шулай иттереп андары, менә әниләр картыра инде, тагын җибәрәсең инде, карт булгач, өйдә кеше алып өйдәргә дип, өйләрдән алып, шуннан өйгә кайтардылар инде. Менә анда да тыңлап бирмәде, анда да бүген не строевая, сугыш бетәргә ике икелә, икенче көнне тегеннән биреп кайталар, анда чакырдылар дигән. Военкомат. Сугыш чыгуга менә икенче көнне үзең килеп яу җитәсең ди. Шулай иттереп, менә бер дә ни бирмәде, Аллага шөкер, менә теге тазараклар, ниткәннәр, кайсылары ни дә түгел, алар без 28 тегендә калдык ич инде, безнең җылгылар, монда бер ике сәгать бармы калды, саусызлар белән, теге галашан капсула дигәннәр ич инде. 32 кило гына юк, 160 чагында, тагын да Мөхәммәт диләре, ул Казанда гына өлгерде бай. Нинди күнек булгандыр, күнек булып йөрде ул анда. Белмим, военный күнек булдымы ул. Шулай иттереп, менә сугыш милләт нәрсә булды. Аның бит милләт күп инде сөйләшсәләр, сөйләштерә, алдан бозуга алып барып борчылдылар. Без сугыш чыкканда Казанда бозуга алып киттеләр әле инде. Сугыш чыгарга чыгасы нидән. Бунда барып ятабыз, хәзерге балалар булса качып бетә инде. Шахтага барып тыкканнар әле безне, я Сталинский область, Горловка. Тегеннән сугыш килә башлады, малайлар каса иченнән бөтен нидән җыелган. Теге шахтага бит төшеп төшәсе килми, бозудан җыялар, аннан суткада барганнар иде. Анда 12 сутка кайттык, анда үзләре җибәргән, анда ниткәч безгә тимиләр иде, бишенче генә әтиләрдән калдык кына дибез инде. Менә нинди ниләрне күреп, әле ул ранный булганнан ул ботинканы жарып алдылар аны. Ул аяктан нитмидер, исерми, нитми, шешкән и менә монда ниенә хәтле. Менә хәзер бер-бер чыкмый да, чыга. Теге яшь вакытта беленми икән, менә беллар да ишү, ишү чыга. И беллә. Менә берсе белән тазарагы белән Питрәчкә дә барып була җыю. Менә бу ишәй китә хәзер, тегеләйдән итә, менә анда күздән начарланды, хәтта вакыт та авышты инде. Без менә күп калмадык инде, шул миннән ике яшь кече ул. Менә шул, менә Хәлим бар иде, акка калган иде. Теге рәхәттә яшәгәннәр дә Хәлим әйтте, ул ни диде? Ул фронт ни белән ахыр, фронт, төрле фронт бар, белорусский, нинеке, ничә эшли микән ул? Торой, торой, торой. Ие, менә шулай иттереп, белорусский, Хәлим ди, безнең ди, ашарга яхшы булды, ди торган иде. Кайсы төштә дә белмим, солдатлары теге, ниләр, фашистлары нирәкме, дуашыракмы моны? Влад, Влад. Кайчыта слаб, слаб була, безнең ди, ашарга да яхшы булды, безнең ашарга да җиңел булган. Менә Аллага шөкер, теге рекорд күрсәтте, алдан мин генә калдым инде, картларда. Менә анда Йосыф икенче. Менә шулай иттереп яшәдек. Без алдан ук булмадык, монда Галия абыйлар алар күбрәк диләр, кадровойдан барылмады безнең. Анда кадровойлар 21-нче барды, 22-нче бармый калды. Бармады ул нигә? Аның вакыты җитмәде, аларны сугыш чыккач, бер айдан ары алдылар. Менә Исам Маргулаш инде. Алар күп түгел, 5-6 вакыт кына булган ул. Менә шулай иттереп, килерсәң күп инде, зарар, шунда менә сезгә әйтәсе сүз бар. Сезгә хәзер рәхәтләнеп укырга, теге салу белән кылынмаска, тәмәкеләр тартмагыз. Менә мин тәмәке тартмадым. Шуңа күрә, шуннан күрәм, тын да бик бетми әле, 70-кә хәл ничә санарга була. Теге тын алмыйча, әле ни булса да. Менә кызлар сезгә дә тәмәке тарта торган егетләрдән дә җөрмәгез, апаларның сүзен тыңлагыз. Ул өйрәнү хәзер ташлап булмый анда. Менә яхшы укырга кирәк, шуңа күрә минем бабай әйтә бит. Балалар, иниләр укырга, укырга дип шөрәт әйтә, безне шул кайгырткан ул. Менә эш нәрсәдә. Ул тегеләй пулия малай җанда бирмә, теге бу матур дип сөяргә. Ничә бүтән өчен әйтәм, менә апалар сүзен тыңлагыз, яхшы гына укырга карагыз. Бәрбер укыган кеше ни таба алмый. Минем ниләр әбесе булды да, тегеләрдә нәрсә ни булмаса да, малайлар да кайсы ни җиңелде, кайсы ни булды. Әлдә нигә чыкса да причин юк, яхшы сүзләр. Теге элек солга торганда да тәмәке тартып булышмыйлар, без нәселдән килгән. Бабай да тартмаган, әти дә тартмады, мин дә тартмадым, абый да тартмады. Менә нәселдән килә ахыр тартмаулар. Малайлар урында эшләсәләр дә, әле нәрсәлек ни булып, тегесе әле 50-70 кеше эшләтте, теге карап ни дә, элекке үзе кич, кич торып уткан Исмәгыйль дигән 52 елга да эштә андый ни юк бит, теге причин юк, теге ни булган. Читтә теге нарушать итми, нитми дә. Менә теге тегесе тоже ни ни булып торды, нәтиҗә калуына әле бер дә укымыйча. Ансы 49-нчы малайда эшлиләр әле, нигә чыксалар да. Менә сезгә дә сүзем шул, яхшы булсаң, әйбәт укысаң, өйдә урамнарда тәртип булса, мәктәптә дә тәртипле буласың. Менә шул тәртипле булсаң, үзебез дә тәртипле булдык. Аллага шөкер, менә нәселдән килә торгандыр дип уйлыйм мин аны. Кайсы нәсел, дүртенче нәселдән белән кайсын. Теге фәкыйрь тора, һаман икенчесе дә фәкыйрьрәк теген, эштә сөймиләр. Өченчесе дә шулай, хәзер хәзердән дә шуклап итеп барам мин. Менә мин 9 семья булып алдык бер ара. Самый авыр вакытта басып күрмәдек. Мин эшләп торам, икешәр эшлисең. Менә әле эшләүчеләр зур язар, малайлар булып барса, тагын шутка китерде. Менә Аллага шөкер, мин трактористлардан сатып алады. Диләр, алар күп алалар. Итәсе менә бер елга ничә 9 семьяга хәзерге капчыклар түгел, 20 капчык ипи китә, тегермәндә дә тарталар, үзең пешереп ашыйсың, әле заказ калады, юксызлар капчык. Менә нинди ниләр булды. Үзең тырыш булсаң, ни булса, менә мактаулар әйтмим, без күргәнне, без ни әйтә, бу чагда тегермәннәр әйбәт ипи. Хәзер ипине тегеннән хәрәм диләр. Әллә кем салып йөри икән ипине. Бәле маржа сала, әллә ни, әллә зурна, әллә юк. Ул чагында үзең саладың, үзең итеп, менә шуңа күрә ни була торганы юк. Илләр аша була, дөрес, дөрес ул. Анда менә хәрәм иттеләр. Хәрәм алар теге алдалап сатырга зарый өчен, сат зата өчен, ул товарын сатасы килә. Хатын-кызлар бара өчен, нигә дә тугарып белән дә йөрде, мин түбәйдә юк ни. Теге ни белән дә теге кайсысының начаррак дип, кайсысы ерак була инде. Әйбәт язый белми, тегенекен урынга китеп теге пырлуга куя, аларда да каләм эчендә ниләр ди торган ди. Менә сезгә дә менә яхшы укытучыларыбыздан шунда сүзне бетерәм. Сораулар, сорауларыгызны бирегез. Укучылар, чыннан да безнең Хәким абый бик күп тормышның ачысын, төчесен күргән, бик күп җирләрдә булган. Менә бүген без аны исән-сау күреп, аның сөйләгәннәрен тыңлау безгә, без инде бик бәхетле. Безнең Хәким абыебызга озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Менә без андый нәрсәләр күрмибез, тыныч, рәхәт тормышта яшибез. Без һәрбер көннең, һәрбер сәгатьнең рәхәтен белеп, тәмен белеп, тыныч тормышта яшәгәнебезне тагын бер тапкыр аңлап, тырышып укырга тиешбез. Туган. Ә менә хәзер сүзне безнең Йосыф абыйга бирәбез. Әле тукта хәзер берничә көн. Безгә безнең аякта чабата, ул чабата яхшырак булса укыйлар, теге баталар үз кайсыны ясап менә таш клуб бар, шунда нитәләр, бер күлмәлек без. Ике күлмәк була ди, ярысы да ногынан теге нитән, простыня. Әле ул түгәле. Ниткәндә кайта кайтырга. Сез хәзер менә моны чәчәк шикелле. Менә ашарга бар ипине зарамыйсыз, күбрәк күбрәк бала чага җабыграк ул, ипи белән ашар. Ашаса ит кереп, тегене яхшылап ашый икән, бер тәлинкә таза була. Ул конфет белән итеп булмый. Нитәләр. Ниткәләр, ул конфетны ашаганда гына мороженое чыгарып булмый. Менә аш ниләр яхшы. Дәрәк күлмәк яхшы булырга карагыз. Аннары бер нәрсә әйтеп китим әле, балалар. 15 февраль көнне Хәким абыйның туган көне, ялгышмасам, 88 яшь тулды. Шулаймы, Хәким абый? Әле өченче көн генә. Котлыйбыз аны. Исән сау булыгыз һәм икегездәген. Чакырырга кергән генә туган көне булган. Менә шул. Ага, Йосыф абый әйтте. Йосыф абый, үзеңчә сүз әйтеп китәсең. Ике көн сузып утырмам. Өстәл генә. Бәхетле булган, гомерле булган яшьләрдә. Шуннан башлар беренче. Шушы хакимнәрдә булган задание итте. Аны gördüm инде. Алдында барган җирдән, үштән бит хат. Соңрак куркылып кайтты. Сакка кайтып җиттем. Төтен чыга морҗадан. Мин әйтәм, бер хәл бар. Менә бу дәшми торган повестка бар ни. Ярар, әйтәм, бу да калдырма, исән булса, әйләнеп кайтырбыз. Шулай иттереп, безгә сәгать 9-да ложка, кружка, полотенце белән килергә повестка. Шул сәгатькә барып җитеп, Питрәч военкоматына безне отправили хәзер Казанга, военкоматка. Военкоматтан җибәрделәр Суслонгер. Самый яхшы. Самый хәтерле, шашка изменик булган. Станция срок. Дарар. Хәзер безгә хәзер май башы, май башы хәзер. Каен яфраклары яра башлады. Хәзер мата бетерәләр. Матрас. Йокларга бу. Шулай итеп, каен нәрсәләр, сыбыклары җыеп, нәрсә, мата ясадык безгә, матрас. Шулай иттереп, хәзер инде безгә учеба китте, өйрәтү. Киендерделәр, киендердек. Хезмәт итә башладык. Хезмәтебез шуннан башланды. Урман ул вакытта Йошкар-Олада бик нәрсәләр булган, үзгәрешләр. Землянкаларны җабып, нәрсәләр анда барачак дигәннән соң, тәртип салып киткәннән, безгә калган шул нәрсәләрне землянкаларга хәзер строй итәргә. Хәзер солдатлар бер свитерле бүленә, солдатлар свитерле бүленә. Ул да чыңланган шинель, метр ярым винтовка, Саперный кырык гранаталар, вакыт, кайтканда, кайткан тоже. Шулай иттереп, бер ай буена, 9 майда безне чыгарып җибәрделәр. Кесте, ике. Анда беренче чыгып китте, Аталла, больница. Чыгып Аталла диде. Алар чыгып китте беренче группа сугышка. Аннан соң Кәлләзинә чыгып китте икенче, өченче, отряд хәзер. Торып, чыгып китте, китте, барабыз инде. Весенников 137 137 запасной батальонга. Пехота. Ладно, барып җитте, хәзер кердек инде, җиткәч. Да, представление, хәзер готов иттек, полный, передовойга сугышка. Шунда килеп басты зәңгәр погонны бер лейтенант. Шуннан барабыз стройда. Григорий Юсуф чык. Иванов Шигапов Самулла чык. Хайруллин Юсуф Саба районыннан чык. Без шулай итеп безне чыгардылар стройдан. И теге зәңгәр погонлы лейтенант безне китеп бастырды. Ие бастыру нәрсә? Безне вакытта сорый иде, куя бара шунда тора. Без эләктек авиациягә, летный частька. Рәхәтле булды, ие. Шулай иттереп, летный частька барып урнаштык. Бер атна карантин бирделәр. Карантин самолеттагылардан карантин шул. Самолеттагы пулеметларны, 22 калибрлы, аннары пушкалар, шулай 32 калибрлы, шуларны хәзер сүтәргә, җыярга бер атна өйрәттеләр. Моннан шулай итеп китте, китте, китте. Бара кергән бу вакытта җиңеләйде, бу вакытта 40 еллар хәтле, 42 еллар хәтле булмады. Монда саклана безнекеләр байтак җиргә белән түгел. Андый патшалыгы булган. Мәскәүгә килсәләр булды. Нәрсәгә Белоруссиягә барып кердек. Белоруссиядән Украина, Украина, Латвия, Латвия, Варшава. Варшаваны катнаштык инде чистартырга. Шуннан дальше киттек. Польша. Польшага. Польша киттек. Германия. Шулай иттереп безгә сугыш бетте. 43 елны 9 майда. Шуңа калды безгә. Командирларыбыз, безнең командир эскадрилья Михайлов Герой Советский Союзы. Безнең хезмәткә кергәндә нормально пулемет атып, нормально пушка сатып, Сонан 50 кило, 100 кило бомба. Ул Англия биргән самолет бүләк. Строитель җиңел беребез чыккан. Командир полка Платонов Шам. Ребята, солдат ребята, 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 ну, так, терпите. Наим Бранденбург. Барып җиттек. Хәзер безгә калды 100 километр. Ул авиация бит. Алга передовойга барабыз, ама кырыкта ул 100 километр. Ана тәне. Наим Бранденбургта сугышын тәмамладык. Шул арада Япония сугыш башлады. Полковник Аполичес безне җыйды. Полкның бригада моны төзеләндерде Германияне. Әйдә, Германиягә барабызмы? Барабыз. Ай, ай. Япония. Япония, Япония. Шулай итеп Япония җыйды бетте, сарык 60 вагонны. Поездларны иртәгә чыгып инде Япониягә. Иртән янына капиталистик. Сугыш башланган, ташланган беткән. Капиталистик Япониядә. Аны чалалар, бомба салалар халтын. Ике Ул шул Американың Германияның җиңгәнен кирәк яп карап торды ул. Кайчакта ул полнича. Теге җитсә кемгә укымак икән иде. Ә без килә башлады, безне кавышту. Америкада шул булган инде, теге аның дигән писанында хәзер тегеләргә каршы монда безнеңчә булды, без җиңгәч, җиңә башлагач. Менә Америка. Лайт торганнан без йөрештек, шул килгән килеш кайттык Восточный Пруссия, Калининград, безнең граница инде хәзер. Шулай торып, 45 елдан биттем, 51 елга хәтле шунда хезмәт иттек, Легкий частьта. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Анда нинди генә нация җуе, керәшенме, татармы, урысмы, әзербайҗанмы, җәбримы да, полякмы да дигән шикелле бөтен нация бар инде. Сен күп телне беләсең. Бер, а, Күп телне. Шулай итеп, Кайттык инде Суык Жағында диригезне бирсен, нәргене ишләр, җирде дә монда да әзидә абыйлар. Соңыннан өчен сугышып тезилде, сугыш инде. Шулай иттереп, инде беренче елга хәтле. Булды 7 ел. Инде бер кайттым, апрель аенда полный монда инде. Культивация тырмалап, чәчү, полный хорошо. Зара икенче елны Юсуф Хасанович Кулаков монда. Сборда Литвага. Вакытта 60 малайдан да алынган, 60-тан 61 мин, бер мин чыгып Литвага. Sınatmadım. Erbiyede sınatmadım. Var, Sultanlar, bilim görürüz. Biz de sarayda bizler de sarayda. Binde kubalar, bilenler bu binde bilenler. Tavuk çekilmiyor yani. За Родину, за Сталину. Есть приказ деген. Башына төшереп алып калырга кирәк, сирәк калырга кирәк, китеп үзебезгә алып калырга кирәк. Ул Юсуф андай бай да бит. Ул ау өйдә булганнар күрә кайсысы менә Краснодарда йөрми, шофер булып. Теге күмәчәй үлгәннәрне үлгәннәр шунда. Е аның ул менә хәзер сугыш бетә икән, теге бегегә барсын, теге кич кайсы, теге машина белән барган шофер өчен ул. Теге 2 сәгатьтә бер сәгатьтә Берлинда була ул. Аның пилотына бик күтәрелә алмыйсың. Шулай. Теге ниләр менә кайсысы шунда хәл булдык, теге сугыш беткәнне белдек, утырды да китте дигән. Менә сиңа өйдә күпмәгән күп эшләр бар. Рәхәттә яшәүчеләр. Сугыш вакытында бераз җанда йөри икән, тегене үлеп китә, күмә, тегесен машина кадрандар булды, шоферлар өчен. Менә рәхәттә ул пилот бик рәхәт күрми, менә Сугышны җиңеп, нәрсә флаг кадаучы мөселман халкы инде. Аны җиңделәр. Аны бәрбер бәркем җиңделәр. Халык ялар, безнең халык бик җиңделәр инде, алтын чыгарасы килми. Аны нигезләр беләме? Дан, дан. Хәтта теге башка кешесе дип әйттеләр әле, безнең татар язган дип тә. Безнең авылда тагын бер герой була сән, Нури Сабиры дигән кеше. Ана ул бик итмәде, монда кайтып йөрде ул алданрак. Анда илнең борынын кисеп алып кайтам дип күперде китте, китте, кечкенә генә ел. Менә мин хәзер сугышта үлгән егетләрдән 63 егет беләм. Һәммәсен үзләре күреп бак. Финляндиядә шөгыльләнә белә. Ярар балаларга менә Хаким абый әйткәнчә, исәнлек, саулык, яхшы уку, ишле, дүртлегә генә туктатлар. Әни әтиләрегезнең сүзләрен тыңлагыз, әни әти сүзләре балалары. Һәрвакыт бәхетле, гомерле, тыныч дөньяда яшәгез. Без йөргән сукмакларга басмасагыз. Без булмасын. Булмасын. Инде хәзер, хәзер ниләр күп ишетә. Хәзерге апатлар, рәхәт без. Әйләнеп, йөгереп йөреп, әни-әти кадерен белеп, һәрберегез аңа да кирәк була, искә төшә. Булгач. Кадерле укучылар, Йосыф абыебызга да бүгенге очрашуга килгән өчен зур рәхмәтебезне белгертәбез. Ул да сугышның ачысын, төчесен күргән, бик күп илләрдә булган. Менә бүгенге көндә бүгенге шушындый тыныч, рәхәт тә тормышта яшибез икән, без ветераннарыбыз алдында бурычлыбыз һәм алар алдында баш иябез. Рәхмәт аларга. Безгә шушындый тыныч, матур тормышны җиңүләре белән яулап алганнар өчен. Бүгенге Бик бәхетле гомерле булырга. Һәм укучылар исеменнән сезгә кечкенә генә. Без сезнең турыда альбомнар ясадык, стендлар чыгардык. Әле тагы киләчәктә очрашырга булсын. Аллам булсын.